başına salınğandır bizning avul. Bir şişme var, yakın bizning avulga avul. Avulibizning yemin, suvi, temin bilen. Şuңar күрәсием жаным, тәнем белән. Әйе, авылда табигать bütün huzurluğu белән ачыла. Дустым, мин сине күңелле әлифба дәресләрендә сәламлыйм. Бүген без дәресебезне бөек шагыйрьбез Габдулла Тукай шигыре белән аның туган авылында башлыйбыз. Нәни дустым, син Тукайның бала чагы турында ишетеп беләсеңдер. Бала чагы бик авыр булса да, Нәни Тукай табигатьне яраткан, аны һәр вакыт күзәткән, аңа сокланган. Син дә табигатьне күзәтәсеңме? Әйдәле бүген табигать сүзе башланган Т хәрефен өйрәник. Табигатьтә Т хәрефенә башланган кошлар бик күп. Тәкәрлек, тукран, тәвә кошы, тәвис. Табигатьтә Т хәрефенә башланган җәнлекләр дә бар. Син беләсеңме? Әйе, тиен, төлке. Телебездә Т хәрефенә бик матур, бик күп сүзләр бар. Әйдәле хәзер туган тел турында җыр тыңлап китик. Dünyada күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы дигән Тукай абыйыбыз. Әйе, ул бик тырышып укыган, күп телләр белгән. Рус, гарәп, фарсы, төрек телләре. Әле тәрҗемә дә иткән. Тәрҗемә ул бер телдән икенче телгә күчерү дип атала. Хәзер әйдә, Т хәрефен язып карыйк. Басма хәреф, игътибар ит. Бер сызык аска төшә, һәм аның эшләпәсе бар, тагын өстенә сызып куясың. Хәзер язма хәреф
Қаралы, ул тажларын жейген шәшәк кебек. Башта асқа таба бір тажны төшәбез, кечкенә генә ыргак ясыйбыз. Шуннан соң туры сызык төшәбез. Аннан тагын бір тажны ясап куябыз һәм кечкенә генә ыргагын да онытмыйбыз. Хәзер инде эшләпәсен яса. Кечкенә генә ыргак ясыйбыз да, аны туры итеп сызып куябыз. Әфәрин, дустым, син бик тырышып яздың. Т – табигать. Т – Тукай. Т – туган тел. Хәзер Габдулла Тукайның тагын бер шигырен укыйм. Син игътибар белән тыңла. Бик матур бер җәйге көн. Өстәл янында бер сабый, ян тәрәзә каршысында иртәнге дәрсен карый. Шын күңел берлән укый ул, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик озак шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. Дустым, дәресеңне тәмамлагач, син дә табигатькә чык, кояшка иркәлән. Хәзер бездән сиңа күчтәнәч һәм киләсе дәрестә күрешербез. Сау бул! Tişlerini күрсәтәле. Oho, бар дусларыңа да күрсәтәле. Кызым, тişlerini kim чистарта? Иртәгә чистартырмын. Сөйләшергә дә хәлең юкмы инде әллә? Басып торганмын. Кызым, син кая егылып китмә. Тукта. Кызым, син тишеңне чистартмасаң, төн эчендә ул шоколад калдыкларыннан тараканнар йөри башлаячак авызыңда. Тел, теш, тамак, авыз куышлыгы, гомумән бөтен тән һәр вакыт чиста булырга тиеш. Бигрәк тә тешләрең. Тешләр ул синең сәламәтлегең. Әйдә мин сиңа Салават күпре журналының YouTube каналыннан бер видео күрсәтәм. Кушымталары бар. QR-кодтан шалт. Авыз эчендә 10 меңгә якын сизгер күзәнәк, рецептор урнашкан. Аларның 8 меңе тел өстендә. Рецепторлар безгә тәм тоярга ярдәм итә. Телнең ян яклары әче һәм тузлы тәмне, ұшы баллыны, әтебе ачы тәмне тоя. Шоколад нинди? Ачы идеме, тәмле идеме? Телнең төсе һәм формасы буенча кешенең сәламәтлеге турында фикер йөртергә мөмкин. Менә шуңа күрә табиблар иң элек синең телеңне карый да инде. Телнең ислеге шума түгел, котыршы. Шуңа күрә аңа бик күп микроблар, бактериялар ләгеп калырга мөмкин. Тешләреңне чистартканда телеңне чистартырга да онытма. Әти, бу нинди тартма? Үзе ялтырап та тора әле. Хәзер беләбез, кызым. Утырып тор, менә монда сабыр итеп. Кая әле? Аңладым. Бу, кызым, тылсымлы тартма. Мин сиңа бу тартмадагы әйберләрне күрсәтәм, син аларны танырга һәм атарга тиеш булачаксың. Килештекме? Хәзерме? YouTube каналындагы дусларыбыз безгә лайк куючы дусларыбыз ярдәмгә килер дип уйлыйм. 1, 2, 3. Оп! Әти, бу бит тукран. Дөрес, әфәрин. 1, 2, 3. Чикләүкләр яратучы дигән. Дөрес, әфәрин. Каршы алабызмы төп геройны? Әйе. Шыгайда. Менә ул. Шәп, әфәрин, кызлар, егетләр, тылсымлы тартмадагы барлык сүзләрне дә белдегез. Т хәрефе, әле без сиңа башланган сүзләрне тагы байтак беләбез. Яли кызым? Теш. Терсәк. Тел. Тез. Зөбәйдә, минем сиңа күчтәнәшем дә бар. Мә, ал әле. Т хәрефе бир әле. Рәхмәт. Бу безгә бик кирәк иде. Менә бит. Теш пастасы да, теш щеткасы да сиңа бүләккә. Ярашыр тартам инде. Дуслар,
Сіз де тіл тішлеріңізні әр уақытта шиіз тартып, тәніңізге, тырнақларыңызға иқтибарлы болып яшагыз. Һәм әлбәттә безнең каналны карарга онытмагыз, лайклар қойыгыз. Тіш шиіз тарта, лайклар қойыгыз дип әйтә аласыңмы? Акылар қойылыр. Әфәрин қызым, мен саған қазір шиіз тасып алып келем. Шиіз тада да т хәрефі бар.